Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Tatarlar tapşırığının bugünkü çıkarılışında biz sizin itibarınızga atna davamında programımızda çıkan sahifelerini kabatlap görsetirbiz. Studiyada min İnsaf Abdullah. Bugün bizning şahıslar sahifesinde tanılgan diktor Rüstem Nabiyullin. Ol 30 yıl teneffüsten soň kabat efirga çıktı. Hem bizning Tatarlar tapşırığında Tayısır'ın 100 yıllığına bağışlangan sahifeni alıp bara. Tayısır'ın atkazangan medeniyet hizmetkari, legendar alıp baruşu Rüstem Husnullaoğlu Nabiyullin, Tatarstan televideniyasının şişme başında turgan kişilerinin birisi. Ol әлеге hünerde tevgi adımların Lenogorskiy televideniya studiyasında yasagan. Anın ömrünün 56 yılı televideniya bilen beyli. Hürmetli tamашачыларыбыз. 30 yıldan soň kabat zäңгәр ekranlarda. Şuшы günlerde bizning hizmetdaşыбыз Rüstem Husnullaoğlu Nabiyullinning 80 yaşlık юбилейи. Әбит аны һаман да kamera ярата. Uzak yıllardan soň sizning alda görünüme gajaplanmagiz. Әлбәттә гаҗәпләнмиләр, сөенәләр генә. Чөнки шәхсән без генә дә аны 15 yıl нинди дә булса сәхифә белән эфирга чыгуын сораган идек. Ниһаят, Тасырның 100 еллыгына багышланган сәхифәдә Рөстәм Набиуллинның йөзе күренде. Сәбәбе 2020 елда Татарстан Республикасы җәмәгатьчелеге ТССРның 100 еллыгын Россия Федерациясы дәрәҗәсендә билгеләп үтәргә, бәйрәм итәргә җыена. Әбит ул әлеге сәхифәдә Татарстан турында гына түгел, шәхсән үзе турында да безгә җиткерә. Хезмәттәшләре, шәхесләр турында һәм нәкъ менә шушының белән ул безгә бик кадерле. Әйтик, Казан телевидение студиясының барлыкка килүе республика тормышының һәр өлкәсендә зур казаныш буларак кабул ителде. Әйе, нәкъ менә шул елларда 1968 елның мартында Рөстәм Хуснуллаоğlu Набиуллин Казан телевидение студиясы дикторы итеп билгеләнә. Ул безнең як яңалыклары программасын, шулай ук балалар әдәби һәм музыкаль тапшырулар алып бара. Тиздән Татарстан дәүләт телерадио тапшырулар компаниясының программалар дирекциясын җитәкли. Рөстәм Хуснуллаоğlu төрле елларда яңалыклар, Татарстан, Идел программаларын алып бара. Ул әлеге һөнәрдә тәүге адымнарын 1963 елда Леногорский телевидение студиясында ясаган. Аңа кадәр мәктәптән соң 1958 елны Казан педагогия институтында татар теле әдәбияты тарих факультетын тәмамлый. Аның гомеренең 56 елы телевидение белән бәйле. Рөстәм Набиуллин белән мин 1968 елдан таныш. Ул вакытта Казан телевидениесында бик күренекле дикторлар эшләде. Әминә Сафиуллина, Айрат Арсланов, Иркә Сакаева, Абдулла Дубин. Алар артыннан 66 елны мин килдем. Һәм 68 елдан Рөстәм. Ул вакытта Айрат Арсланов бик күренекле сүз остасы, ул телевидениедан филармониягә күчкән иде. Һәм телестудияга кирәге ир тавышы татар телендә. Менә комиссияның күзе Рөстәмгә төште дә, аны Лениногорскийдан чакыртып алдылар. Шуннан бирле менә бергә эшли башладык. Менә шушы ярты гасыр дәверендә минемчә Рөстәм бөтенләй үзгәрмәде. Инде 30 елдан соң кабат эфирга чыккандагы таләпләренә килсәк, Нәкъ шул замандагыча менә микрофонда әллә кая яшерелмәгән. Текстымда алдында ул да суфлерга яшерелмәгән. Нәкъ шул замандагыча.
Рөстәм Нәбиуллин Татарстанның Лениногорск районы Җәй-Каратай авылында 6-нчы төпчек бала булып дөньяга килә. Әтисе Хөснулла 4 ел гражданнар сугышында, аннан Бөек Ватан сугышында катнашып, исән-сау әйләнеп кайта. Аның бу хакта үз хатирәсе. Солдатлар җиңү яулап авылга кайта башлады. Каршы алучыларның шатлыгы, сөенече. Шулар арасында мин дә 5 яшьлек сабый. Әтинең көчле куллары белән күтәреп алып һавага чөюе. Еллар буена җыелган назын бер юлы биргә теләгәндәй кысып-кысып кочаклавы. Ике якка бөтереп куйган куе мыегы. Битне кытыклый, иркәли. Аның кулында бару, җитәкләшеп, янәшә атлау, бәхетнең иң күге кебек тоела. Бу хисләр гомер буе саклана икән. Рөстәм Нәбиуллинны кабат зәңгәр экраннарда күрү зур сөенеч. 30 елдан соң ул кабат эфирда. Рәхмәт аңа. Чынлап та, Рөстәм абый ул бик зур шәхес. Мен телевидениедә 10 яшьтә килдем эшләргә. Ул чакта ул инде йолдыз ие. Һәм аны бөтен республика яратадыр. Мәхәббәт хатлары киләдер янда тоннлап аның исеменә. Чөнки ул әлбәттә бик матур кеше үзе, менә кыяфәте дә матур, татар теле матур, акыллы да, талантлы да, менә бөтен яхшы яклар җыелган анда. Ул менә хәзер дә безнең өчен бер бриллиант кебек, беләсезме? Менә ул татар телевидениесе һәм гомумән Казан телевидениесе, Татарстан телевидениесенә нигез салган кеше. Ул әлбәттә татар журналистикасын, алып баручының культурасын күтәргән кеше. Һәм ул әлбәттә безнең өчен дә бик кыйммәтле шәхес бүгендә. Чөнки без аннан өйрәнәбез. Телне, алып баручының манераларны һәм акыллы булырга, сөйкемле булырга һәм иң беренче безнең телевизор караучыларны чын күңелдән яратырга. Татарлар тапшыруында Тасырга 100 ел сәхифәсенең беренче чыгарылышында ул элек телевидениеның нинди булуы, телевизор аклы-каралыдан төслегә әйләнсен өчен бик озак тырышырга туры килүе хакында сөйләде. Редакцияларның эшчәнлеге кино тасмалардагы кадрлар кебек минем күз алдымда. Аннан соң Татарстан турында эшләнгән фильмнар, шәхесләр, булар барысы да аның хатирәләреннән чыгып халыкка җиткерелә. 1971 елда студияда кадр 3 видеомагнитофоннары урнаштырылгач, біз үзебезнең тапшыруларны видео тасмага язып алу мөмкинлегенә ия булдык. Шуннан соң гына түгел инде, гомумән видео язып алулар башлаганнан соң тапшыруларны ничектер тагын да сыйфатлырак, мавыктыргычрак, яхшырак эшләргә тырышадыр. Чөнки шушы тапшыруларның күпчелеге студия фондында калырга тиеш иде. Менә шушылай итеп языла иде, безнең өчен бу да зур шатлык булды. Без аның хезмәттәшләре аңа уңышлар телибез. Безнең кумирыбыз булып озын гомер эшләле, яме Рөстәм абый. Рөстәм җаным, сине юбилеең белән, туган көнең белән чын күңелдән котлыйм. Исән сау бул, озак яшә. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар, Казан. Хәзер Тайстырның 100 еллыгына багышланган сәхифәбезне тәкъдим итәбез, хөрмәтле тамашачылар. Сүз уңаеннан 27 май көнне республикабызның юбилеен билгеләп үтәчәкбез. Бу көнне күп кенә программалар, махсус чыгарылышлар әзерли. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Үткәннәрне барлыйм. Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы үзенең ярты гасырлык юбилеенда иҗтимагый сәяси тормышның барлык тармакларында, индустрияләштерүдә, авыл хуҗалыгында, мәдәният өлкәсендә тотрыклы
уңышка иреште. 1939 елда Татарстан тел, әдәбият һәм тарих фәнни тикшерү институты оешкач, В 1920 года был подписан декрет об образовании Татарской автономной Советской Социалистической Республики. 25 июня Казанский губисполком передал полномочия власти Временному революционному комитету Татарской АССР. 25 июня стало днем рождения нашей республики. Мне, молодому красному курсанту военно-командных курсов, выпала большая честь стоять в почетном карауле у трибуны революционного комитета. На площади народу было много, он ликовал, и играл военный оркестр. Особенно радостно и торжественно было принято передача власти революционному комитету. Мен 920 елның 20 марты. Сәйд Галиев республика нинди принциплар нигезендә төзелергә тиешлеген ачыклап, Ленинга хат доклад яза. Бик акыллы документ. Беренчедән, бу территорияда татарлар күпчелек булырга, икенчедән, монда башка халыкларга да урын булырга тиеш. Әмма бу Татар Республикасы. 22 март көнне 2 Шәрык мөселманнары съездында шушы мәсьәлә тикшерелә. 28 март көнне анда Сәйд Галиев рәислек итә. Монда Ленин да катнаша. Республиканы төзү җайга салына. Билгеле, Сәйд Галиев хөкүмәт җитәкчеләрен үзе генә билгеләми. Кашаф Мухтаров хөкүмәткә сәламәтлек саклау наркомы булып керә. Аның акыллы булуы һәркем тарафыннан таныла. Юнус Валиди җир эшләре буенча нарком итеп билгеләнә. Ул татарларга үзләренең илендә тиешле урын булдыруны максат итеп куя. Тигезлек, гаделлек булсын дип, татарлар өчен махсус бистәләр төзи башлый. Алар әле дә бар. 20 август 1 өлкә парт конференциясе үткәрелә. Ул Татар өлкә партия оешмасы башлангычы була. 25 сентябрьдә Татар Республикасының оештыру съездына илнең төрле почмакларыннан кунаклар җыела. Ревком председателе Сәйд Галиев съезд делегатлары алдындагы чыгышында безгә, коммунистларга җимерүчеләр итеп карадылар. Тик без яңа тормыш кора алуыбызны исбатладык дип белдерә. Казан телевидение студиясының фильмнар эшләү буенча зур тәҗрибә туплаган режиссерлары, кинооператорлары, республика тормышының төрле яклап үсеше, республикабызда төрле милләт вәкилләренең тату, дус яшәү рәвешен документаль кинофильмнарда теркәп калдыру эшен башлагач, СССР Фәннәр академиясының Казан филиалы, Тел, әдәбият һәм тарих институты, педагогия институты һәм университет галимнәре үзләренең фәнни яктан нигезләнгән төпле киңәшләр белән безнең эштә зур ярдәм иттеләр. Хәтер барлауны киләчәктә дә дәвам иттербез. Ә бүгенгә, хөрмәтле тамашачылар, сау булыгыз.
Ике тапкыр Советлар Союзы каһарманы, очучы штурмовик Муса Гәрәев исеме ил тарихында алтын хәрефләр белән язылган. Бөек Ватан сугышы елларында 250-дән артык хәрби очыш ясап, дошманнарны юк итүче легендар шәхес ул. Башкортстанның Илеш районы Иләкшиде авылында туып үскән милләттәшебез 1942 елда фронтка китә. Беренче көннән үк егет үзенең батырлыгы, кыюлыгы һәм очу сәләте белән тирә-якны таң калдыра. Ил-2 самолетында очкан Муса Гәрәев дошманның танк колонналарына, тимер юл узелларына, артиллерия һәм миномет батареяларына һөҗүм итә. Күк йөзендә бөркеттәй очкан летчикны 2 ел эчендә гвардия командиры итеп тәгаенлиләр. Сугыш дәвамында фронтчы күп санлы медаль, орден һәм икләтә каһарман исеменә лаек була. Газиз туган җирен батырларча саклаган Муса Гәрәев тормышы белән якыннанрак хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова танышты. Бала чакта Муса Гәрәев дуслары белән торна ясыннан йомырка урлап, аны өенә алып кайтып каз астына куя. Шул вакытта булачак геройның әнисе бош очында ачыргаланып кычкырган пар торналарны күрү белән, "Балам, сине күккә чакыралар күрәсең" дип көрсенеп куя. Аны сүзе берничә елдан соң тормышка аша. 1942 елда 20 яшьлек летчик Гәрәев үзенең беренче хәрби очышын ясый. Гадәттә, авылдан чыгучылар җир эшләре белән бәйле һөнәр сайлый. Әмма Илеш районы Иләкшиде авылы егете Муса Гәрәев беренче тапкыр тимер паровоз күрү белән Уфа тимер юл техникумына укырга кергә була. Шул ук вакытта аэроклубта шөгыльләнә башлый. 1940 елның азагында Энгельс хәрби очучылар мәктәбе курсанты булып китә. Сугышка кадәр Советлар Союзында штурм авиациясы булмый, дошманны юк итәр өчен көчлерәк самолетлар таләп ителә. Тиздән конструкторлар Ил-2 очкычын ясый. Муса Гәрәев нәк фашистлар кара үлем дип атаячак бу яңа төр самолетта оча. Когда я вспоминаю о том, как началась для меня война, перед моими глазами всегда встает разрушенный, сожженный город Сталинград, так как я здесь получил первое свое боевое крещение. Мне пришлось участвовать на фронтах Великой Отечественной войны в качестве летчика-штурмовика. Сталининград, Донбасс, Кырым, Белоруссия. Яшь булуына карамастан, тәҗрибәле пилот сугыш күгендә беренче адымнарын эшләүче очучыларны да өйрәтә. Үзенә килгәндә сугыш дәвамында 250 хәрби очыш ясый. Дистәләгән дошман самолетларын һәм танкларын юк итә. Өстәвенә очкан вакытта фотографиялар да ясап өлгерә. Немцы неоднократно беспешно атаковали нашу группу. Видя такие результаты, один из них вырвался вперед и решил зайти ко мне в лоб. Немец, видимо, не выдержал. Перед самым носом моим проскочил ниже меня. Видимо, один снаряд попал все же по нему. И он сзади нашей группы загорелся и упал на свою территорию. 1945 елда гвардия капитаны Муса Гәрәевка Ленин ордены һәм алтын йолдыз медале белән Советлар Союзы герое исемен бирү турында указ чыга. Бер көндә бер кешегә бер юлы 2 Советлар Союзы герое йолдызы тапшырылуы Бөек Ватан сугышы тарихындагы бердән-бер очрак була. Гәрәев шулай ук Мәскәүдә узган җиңү парадында да катнаша. Сугыштан соң ул берникадәр вакыт армия сафларында хезмәт итә. Уфага кайткач, ДАСАФ рәисе булып эшли. Шулай ук совет депутаты итеп сайлана. Ул килүгә әзерләнеп тордык инде, ул килүгә әзерләп. Туннар, толыплар, пима, бияләйс. Ну, менә шунсы, шул кадәр гади кеше булган инде. Шунда да бер үзе килде. Ул бу Верховный Советка депутатлыкка кандидат итеп билгеләнгән. Очрашуга хәзер бездән бер айга китә. Гомерлек мәхәббәте Галина Миңгунованы Муса Гәрәев сугыш кырында очрата. 19 яшьлек шәфкать туташы белән 21 яшьлек очучы арасында кабынган мәхәббәткә командир да каршы килми. Ярты елдан соң гашыйк пар өйләнешә.
Гәрәевләр гаиләсендә 2 малай туа. Бүген исә бөек милләттәшебезнең турыннары үсеп килә. Специально нам никто ничего не рассказывал, понимаете, для них это, они, насколько понимаю, старались поскорее это забыть. Вот. Хотя, еще раз повторяю, у нас так сложилось, что у нас всегда там все собирались, все однополчане, кто там по проездам, 5-10, всегда кто-нибудь там обязательно был. Муса Гәрәевнең улы Евгений балачакта нәкъ әтисе кебек пилот булырга хыяллана. Әмма ләкин сәламәтлеге какшау сәбәпле хыялына ирешә алмый. Еллар узгач, хыялын яңача үзләштерә. Вот на такой-то девятке вот он попал прямо под Сталинградом, начал воевать, первые бои вот там нашли. Муса Гәрәев Уфа шәһәренең Җиңү паркында җирләнгән. Кабере Агыйдел ярына якын аулак җирдә урнашса да, Батыр Бөркетне онытмаучылар саны әле дә шактый. Башкортстаннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Бүген татар көрәше белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр дә, тренерлар да бар. Республикабызның һәр районында. Ә менә аерым махсус эшләүче татарча көрәш спорт мәктәбе барлыгын беләсез микән? Түбән Кама шәһәрендә ул. Шинник спорт комплексы базасында урнашкан милли көрәш буенча балалар үсмерләр спорт мәктәбе республикабызда бердән-бер. Түбән Кама Шина ачык акционерлык җәмгыяте ярдәме белән Шинник спорт комплексы директоры Рөстәм Ганиев инициативасы буенча оеша. 2000 елның октябрендә ачыла. Мәктәпкә данлыклы пәһлеван, милли көрәш буенча 8 тапкыр Россия, 12 тапкыр Татарстан чемпионы Данил Галиев исемендә бирәләр. Ә мәктәп директоры итеп Данил Галиевның укучысы Миннәрәсиф Гыйлманов билгеләнә. Тренерыбыз Данил Галиев. Без шуның карамагында шөгыльләндек. Соревнованияларга бергәләп йөрдек инде. Төрлесе була, чемпионда калып кайта идек, оттыра идек тә, төрлесендә уйлый идек. Барысында инде ул безгә аннан соң аңлата торган иде мәрхүм Ауртуфрага җиңел булсын. Барысында вот син шулай эшләсәң, шулайрак уткан булыр идең, булай эшләсә, булайрак уткан булыр идең дип, аларның һәрбер безгә ясаган шелтәләре, замечаниялары безгә инде үрнәк булды. Миннәрәсиф Гыймран улы Гыйлманов 1995 елдан Шинник спорт комплексында тренер-укытучы. 2000 елдан Данил Галиев исемендәге көрәш мәктәбе директоры. 2 тапкыр Муса Җәлил турниры җиңүчесе. Данил Галиев исемендәге турнирның 7 тапкыр чемпионы, милли көрәш буенча Татарстан чемпионы. Россиянең милли төрләр буенча спорт мастеры, Татарстан Республикасының ат казанган физик культура хезмәткәре. Татарстан көрәш федерациясенең алтын билге иясе. Түбән Кама шәһәре Сабантуеның 5 тапкыр абсолют батыры. Гомумән көрәш мәктәбендә үз һөнәренең осталары гына эшлим, балалар белән югары квалификацияле белгечләр шөгыльләнә. Шуларның берсе Гәрәев Илнар Гыйлметдин улы. 2007 елдан башлап Татарстанның иң яхшы балалар тренеры дигән исемне һәр ел сайын аклый ул. Илнар Гыйлметдин улы Гәрәев 2000 елдан Шинник спорт комплексында тренер-укытучы вазифасында. Гомум педагогик стажы 23 ел. Татарстан Республикасының физик культура һәм спорт отличнигы билгесе иясе. Безнең мәктәптә инде иң көчле көрәшләр үсеп чыккан егетләр бүгенге көндә Илмир Тухватуллин, Ринас Калимуллин, Радик Салахов, алар шушы безнең мәктәптә үсеп, хәзер инде бездә мастерны үтәп, хәзердәге көрәшләрен дәвам итәләр. Например, Ринас Калимуллин инде 7 тапкыр чемпион мира, 6 тапкыр чемпион России. Безнең яшьләребез күп. Узган ел безнең Динар Афхадиев татарча көрәш буенча, Билбаулы көрәш буенча дөнья чемпионы булды. Алмаз Зигангараев Россиядә беренче урын алды, мирда икенче урында калды. Мәктәптә татарча көрәш атнага 5 тапкыр 2 сәгать дәвамында үткәрелә. Көрәштәге уңышлар үҗәтлек һәм һәр даим үзеңне кызганмыйча шөгыльләнү нәтиҗәсе ди тренерлар. Балалар 7-8 яшьтән кабул ителә. Татар көрәше белән 45 укучы шөгыльләнә. Минем дә татарча көрәшкә йөрисем килә диючеләргә яхшы тренердан яхшы киңәшләр. Компьютер заманы,
телефон заманы, күп бала безнең слабый, физически көч җитеп бетми. Менә шуның өчен аларга шушында спортзалда заниматься итәргә кирәк, шушында көч тупларга кирәк, техника тупларга кирәк, и үзенең тырышлыгы кирәк инде самый главный. Әле ул гына да түгел, бүген Данил Галиев исемендәге мәктәптә татар көрәшеннән кала дзюдо, ирекле, билбау көрәше буенча бүлекчәләрдә эшли. Бүген көрәш мәктәбендә 200-гә якын бала һәм яшүсмерләр шөгыльләнә. Данил Галиев исемендәге милли көрәш буенча балалар үсмерләр спорт мәктәбенең тагын зур бер өстенлеге бар. Тренировкалар түләүсез. Әйе, бушлай, теләк кенә кирәк. Татар көрәшенә юллар ачык. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле милләттәшләребез. Татарлар тапшыру һәр вакытта сәяхәттә. Әле алда ачылмаган күп төбәкләр һәм шәхесләр көтә. Исән-сау очрашырга язсын. Сау булыгыз.